Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кашандыр шундый вакыт булган, шундый кешеләр булган бу дөньяда. Алар иң изге кешеләр булдылар. Аллаһ субханаһу ва тааля алар турында "Кунтум хайра умматин ухриджат лин-нас". Кешеләр арасында сез иң изге уммат булдыгыз дип әйтте алар турында. Кайчак алар арасында бер низак, бер спорлашу чыкса, алар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килеп, Раббыбызның әмере буенча "Фа ин таназа'тум фи шай'ин фаруддуһу иля Аллаһи ва расулиһи" дип әйтә Раббыбыз. Әгәр дә сезнең арагызда бер спор килеп чыкса, Аллаһка яисә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга кайтыгыз. Барып киңәш сорагыз дип әйтә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля олардан кайберәүләргә сез җәннәткә керерсез дип әйтте. Ләкин шуңа карамастан алар барыбер җәһәннәмдән курыкканнар. Шундый кешеләр, аларның исеме сахабалар дип әйтәбез, шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер сүз әйткән булса, алар синең далилен кая? Яисә бу әйбергә безгә аят китер. Әйтмичә, "Сами'на ва атa'на", ишеттек һәм итагать иттек дип әйтәләр иде. Без алар турында алар сахаба дип әйтәбез, шулай бит? Иң изге кешеләр. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля алар турында "Фа ин аману бимисли ма амантум бихи фақад ихтадау". Әгәр дә сез, я Расулаллаһ, Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә дип әйтә? Әгәр дә алар, ягъни насаралар, яһудилар, башка динсезләр сезнең сыман, сезнең кебек иманга килсәләр иде, ышансалар, фақад ихтадау. Әлбәттә, алар һидаят тугры юлында булырлар иде. Дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля Бакара сурасында. "Фа ин аману бимисли", әгәр дә алар динсезләр аману ышансалар, бимисли ма амантум, сезнең иманыгыз кебек аларда булса иде, фақад ихтадау. Әлбәттә, алар тугры юлда, һидаятта булырлар иде. Дип әйтә. Бу кемгә җавап? Шиғиларга да монда җавап бар. Чөнки алар, шиғитлар, кайбер сахабаларыбызны кабул итмиләр, шулай бит? Кайбер сахабаларыбызны кабул итмиләр. Ләкин Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Бөтен сахабаларга мураҗаат итеп, сезнең иманыгыз шикелле аларда динсезләрдә булса иде, алар да һидаятта булырлар иде, дип әйтә. Димәк, бөтен сахабаларыбызның иманы дөрес иде, шулай бит? Шуңа күрә әһли суннат вал җамаат юлыбызда без сахабалар турында начар сүз беркайчан әйтмибез. Әгәр дә безнең арабызда бер низак, бер спорлашу булса, без Коръәнгә һәм суннәткә кайтабыз, шулай бит? Һәм әлбәттә, мәзһәбкә таяну ул нәрсә дигән сүз? Раббыбызның әмере. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля беренчедән нәрсә дип әйтә? Суннат турында нәрсә дип әйтә? "Ва ман юти'ир расул фақад ата Аллаһ". Кем Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи, Пәйгамбәрбезгә буйсынса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләре буенча гамәл кылса, әлбәттә, ул Раббыбызны тыңлаган булып санала. "Ва ман юти'ир расул", кем Пәйгамбәрбезгә итагать итә, фақад ата Аллаһ, ул Раббыбызга итагать итә дигән сүз. Хәзер кемдер барлыкка килде, төрле гарапча сафсата дип әйтәләр, начар сүзләр әйтә башлады Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында. Әлбәттә, бу динебезнең дошманнары. Аларның беренче максаты нәрсә булды? Зур галимнәребезгә карата яла ягу, начар сүзләр әйтә башладылар. Мәсәлән, бу галим Абу Ханифа бер кем түгел, Имам Шафии бер кем түгел. Шундый галимне тыңларга кирәк, аларга игътибар итмәгез. Зур галимнәр турында начар сүзләр сөйләй башладылар. Аларның икенче адымнары нәрсә булды? Суннат юк дип әйтергә. Әйттерәләр безгә. Суннат юк, сөннәтне кабул итмәгез. Гүя хадисләр, суннат ул сакланмаган дип әйтә башладылар. Шулай бит? Ишеткәнегез бар бит? Ләкин бер кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның суннатын кабул итмәсә, ул Коръәнне кабул итми дигән сүз. Чөнки суннат ул сахабалар аша безгә килде, шулай бит?
Коръән да шушылай ук мутаватир юлы белән сахабалар аша безгә җиткерелде. Чөнки хафизларының иҗазатларына карасак, иҗазат силсиләсенә карасак, анда сахабалар бар. Ягъни Коръән кашан җыелды? Абу Бакр радиллаһу ан заманында Коръән тулысынча язылды. Bir kitap haline, bir kitapка кертелде, bir kitap булды. Аннан соң Госман радиллаһу ан заманында берничә нусха ясалды, эшләнде, төрле шәһәрләргә җибәрелде. Һәм хәзерге яңа китапларыбызны тикшерсәк, иске Коръәннәргә карасак, шул ук китап. Бер нинди үзгәреш булмады. Ягъни сахабалар аша җиткерелде безгә Коръән. Әгәр дә без "Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин" дигән аятка ышанабыз икән, нишләп без "Иннамал аъмалу бинният" дигән хадискә ышанмыйбыз? Ягъни хадисләрне инкар итү, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләрен кабул итмәү, ул Коръәнне дә кабул итмәү дигән сүз. Шундый кешеләр әллә нинди статьялар язып, мәсәлән, намазда, Коръәндә 5 вакыт намаз турында юк икән. Ишеткәнегез бармы шундый фикерне? Кемдер тарата башлады шундый фикерне. Имеш, Коръәндә 5 вакыт намаз турында юк. Шулай микән, дөрестән? Коръәндә юк микән 5 вакыт намаз турында аят? Кем әйтә ала? Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bulay diп әйтә: "Ва ла радби ва ла ябисин илля фи китабин мубин." Бу галемдә, бу дөньяда нәрсә бар? Бу изге, ашыктан ашык мубин булган Kur'an-ы Kerim'дә бар дип әйтә Раббыбыз. Бары тик без аны галим булмагач, кайчак аңламыйбыз. Галим булмагач без аңламыйбыз. Ләкин Коръәндә бар. Мәсәлән, бер вакыт Имам Раббани Ахмад Фарук Сарханди, ул Индиядә булган бик зур галим, ул 400 ел элек яшәгән, хәтта аның аркасында бөтен Индия исламга килде. Теге заманда англичанларга кадәр Индия исламда иде. Ягъни кем сәбәпче булды? Бу имам Ахмад Фарук. Шул заманда Шах Акбар, урысча могольский ставленник дип әйтәбез. Шах Акбар бар ие. Бу Шах Акбар имам Раббанига керешә. Аны төрмәгә тыга, ул төрмәдә утыра 3 ел. Ләкин имам Раббаниның шакиртлары бик күп була. Һәм бер шакиртны алып, аны үтерәчәк. Ләкин мыскыл итеп халык алдында ул шундый сорауны бирә: "Сез имеш Коръәндә бөтен әйбер бар" дип әйтәсез. Бу Шах Акбар кем иде? Шах Акбарның шундый фикере бар иде. Бер яңа дин уйлап чыгарырга. Әйдәйс христианлыктан, яһудлардан, мусульманнардан бер теге миңа ошаган әйберләрне алыйм да, яңа дин барлыкка килсен. Шундый фикере бар яның. Хәзер дә төрле кешеләр бар, шулай бит? Һәм аның кулында көч булгачыннан, ул бу кешене тотып, мин сине үтерәм, ләкин миңа бер сорауга җавап биршә. Сез Коръәндә бөтен әйбер бар дип әйтәсез. Ләкин минем аның шәше юк иде, ул кыса буйлы, шундый тазарак, матур түгел иде. Һәм аның шәшләре юк иде. Хәзер ул әйтә: "Минем пляж баш турында нәрсә әйтелгән Коръәндә? Мин бит зур кеше. Әгәр дә Коръәндә бөтен әйбер бар икән, димәк минем башым турында да Коръәндә әйтелергә тиеш. Коръәндә бармы аят минем турында?" Бу галим Имам Раббаниның шакирты нәрсә дип әйтә? Әлбәттә, синең турында да, синең башың турында, пляж башың турында да аят бар. وَالْبَلَدُ طَيِّبُ يَخْرُجُ نَبَاتُهُ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Әгәр дә җир изге булса, файдалы булса, бу җирдә иң әйбәт, яхшы үсемлекләр үсә. Әгәр дә җир начар булса, анда бер нәрсә үсми. Синең турында дип әйтәләр. Әлбәттә, аны үтерәләр, ләкин ул бик матур җавап бирә. Шулай бит? Хәзер сездән сорыйм, 5 вакыт намаз турында аят бармы? Коръәндә әйтеләме? Әлбәттә әйтелә. Шулай бит? Без бит 5 вакыт намаз укыйбыз. Коръәндә әйтелмәсә дә, хадистә, мутаватир хадисләрдә 5 вакыт намаз турында бар. Салаватул хамс дип әйтәбез, 5 вакыт намаз, шулай бит? Безнең бабаларыбыз 5 вакыт намаз укыган.
Монда бер нинди хилаф, бер нинди спорлашу юк. Ләкин Аллаһ субхана ва тааля, мәсәлән, Бакара сурасында булай дип әйтә: "Хафизу аля салавати ва салатил вуста". Монда грамматика ягыннан бер далил китерәбез сезгә. Хафизу, саклагыз. Хафиз сүзе бар бит? Хафизу, саклагыз. Аля салавати, намазларыгызны саклагыз. Ягъни гарап телендә шундый бер әйбер бар. Гарап телендә муфрат, ягъни бер әйбер булса, тәсния двойственное число дип әйтәбез, ва джама күпчелек, множественное число. Ягъни татарчада двойственное число юк дигән әйбер. Шулай бит? Урысчада да юк, ләкин гарап телендә муфрат, тәсния, джама. Ягъни күпчелек инким дигәндә өч әйбер була. Мәсәлән, урысча әйтсәк, яки татарча без дигәч, у ике кеше була ала. Без бит хәзрәт белән без дип әйтәбез. Ләкин гарап телендә без дигән күпчелек булса, өч кеше, инким дигәндә өч кеше булырга тиеш. Аңлашыламы? Хәзер салават, салат булса ул бер намаз, салават ким дигәндә өч намаз булырга тиеш. Хафизу аля салавати, намазларыгызны саклагыз дип әйтә. Хәзер бер кеше чыгып, монда бит 5 вакыт намаз турында әйтелми, инким дигәндә 3 намаз булып чыга. Шулай бит? Шиитлар да шулай аңлый, 3 намаз. Ярар, ва салатил вуста, һәм урта намазыгызны саклагыз. Ягъни 4 килеп чыга, шулай бит? 3 һәм 4. Һәм алар арасында вау булгач, ул 4 намаз килеп чыга. Салатул вуста, урта намаз, 4тә уртасы юк. Шулай бит? Инким дигәндә 5 вакыт намазларыгызны саклагыз дип әйтә Раббыбыз субхана ва тааля. Ярар. Аңлашылмый. Ашыктан ашык миңа аят кирәк бер кеше дисә, ярар, синең эшендә башка бер аят бар. Таха сурасы 130 аятында Аллаһ субхана ва тааля нәрсә дип әйтә? Истаиду биллах. Фасбир аля ма якулуна ва саббих бихамди раббика قبل طلوع الفجر وقبل غروبها ومن آناء الليل وأطراف النهار. Ярар. Фасбир, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sabırlı bul. Ягъни динсезләр, кафирләр, дин дошманнарын әйткән сүзләренә игътибар итмә. Карама. Фасбир аля ма якулуна ва саббих бихамди раббика. Һәм Раббыбызны мактап намаз укыгыл. Кашан? Кабла тулуил фаҗр, кояш чыкканчыга кадәр. Нинди намаз була? Иртәнгә намаз була. Ва кабла гурубиха, кояш батканчы. Нинди намаз була? Икинде. Икинде бит була. Кояш батмады әле. Ике намаз килеп чыкты. Ва мин ана ил-лейли, тын уртасында. Нинди намаз? Ясту намазы, шулай бит? Ясту намаз кылдыгызмы? Ясту намаз. Васаббих атрафан нахар, көннең ике ягында, ягъни завал һәм ахшам вакытларында. Ягъни завал һәм кояш баткач. Тагын ике намаз, 5 вакыт намаз килеп чыкты, шулай бит? Ашык түгелме? Кашан намаз укы? Кояш батканчы иртәнгә намаз. Икенде намаз турында әйтте, ясту намазтын уртасында, көннең ике уртасы ягында, илә һәм завал һәм ахшам, магриб вакытында 5 вакыт намаз килеп чыкты. Ничек Коръәндә 5 вакыт намаз турында булсын? Әлбәттә, әгәр дә син урысча гына переводын укысаң, анда бер нәрсә таба алмыйсың. Шуның өчен гарапча белергә кирәк, тәфсирләргә мураҗаат итәргә кирәк. Ягъни нәрсә әйтмәкче булам, җәмәгать, әлбәттә, безнең динебез безгә сахабалар ашап килде. Һәм хадисләргә без ышанырга тиешбез. Һәм беренче фән, безнең арабызда иң таралган фән, нинди фән булырга тиеш? Ул да булса иътикад, акыйда фәне. Ягъни Раббыбызга ничек ышанырга? Безнең халкыбызда бер зур ишан, бер галим бар, аның янына бер кеше килә. Мин бер нәрсә белмим, мин надан, мин сәүдәгәр, минем гыйлемем юк, бер нәрсә белмим. Аллаһны беләсеңме? Раббыбызны беләсеңме? Әйе, беләм ди. Син Аллаһны белсәң, бер нәрсә белмәсәң, ул синең өчен җитә. Аллаһ сине беләме? Әлбәттә, ул бөтен әйбер нәрсә турында, бөтен галимне ул яралткач барлыкка китәргәч, ул бөтен әйбер турында белә. Хәбәрдар, ул мине белә.
Аллах сине белгәч, сине беркем танымаса, белмәсә, ул синең өчен җитә. Ягъни иң зур гыйлем, иң зур байлык ул да булса, Раббыбызны тану, игътикадыбыз төзек, дөрес булса, безнең өчен ул җитә, җитерлек булып тора. Шуңа күрә игътикадыбызны иске китапларыбызга таянып өйрәнергә кирәк. Аллаһа шөкер, безнең Таҗиддин Ялчыгол мәсәлән, Рисалә Газиза дигән китап турында ишеткәнез бармы? Рисалә Газиза. Таҗиддин Ялчыгол хәзрәтебез. Ул Зәй районында, Зәйдә аның кабере. Бу китап ул калын булса да, аның беренче 20-30 бит ул акыйда турында. Шуны гына укысагыз, ул сезнең өчен җитәрлек булып тора. Марҗани хәзрәтебезне таныйсыз бит. Акыйда мухтасара аның дигән китабы бар, кичкенә генә китап, ул кичкенә булса да, вак булса да, ул бик катлаулы. Аңлашылмый, 2 тапкыр ул, 1 тапкыр Казанда, 1 тапкыр Мисырда, Египетта басылды. Тагын аның Хикмәтул Балига Җани фи шархи Акаид Ханафия, Марҗани хәзрәтебезнең теге башка, теге зуррак китабы бар, акыйда буенча. Аннан соң Курсауи, Курса авылы беләсезме кая ул? Абу Наср Курсауи, Гатаулла Курсауи, анда Иш Курсауи, Арша районында. Шулай бит? Зур галимнәр. Бу Курсауи аның кабере Истанбулда. Аның кабере Истанбулда. Ул мухтасар мақал, ягъни Фикхул Акбар, Абу Ханифаның Фикхул Акбар китабы бар акыйда буенча. Безнең Курсауи бу китапка шарх, аңлатма бирә. Аңлатма бирә. Тагын кемне дип әйтик? Шейхул Ислам Хамиди. Ишеткәнез бармы? Тәфсир яза, Иткан фи тарҗуматил Кур'ан дигән тәфсир бар иде элек. Шейхул Ислам Хамиди яза. Шейхул Ислам Хамиди бу ел аның юбилее 150 ел аңа тула. Шейхул Ислам Хамидигә. Аның кабере кая? Кем әйтә ала? Казанда ташы бармы? Юк әле. Беләсезме кая аның кабере? Шейхул Ислам Хамиди зур шәхес булгачыннан Тукайны аның янына күмәләр. Ләкин Совет шарында аның каберен юк итеп, Тукайның кабере генә кала. Тукай янында. Шейхул Ислам Хамиди зур галим, ул акыйда буенча Амали дигән. Усман аль-Уши Фиргананың муфтие бер китап яза. Гарапча бер китап яза, Шейхул Ислам Хамиди татарчага тәрҗемә кылып бу китапны бастыра. Берничә тапкыр. 13 тапкыр басыла бу китап. Башка фәннәр булсын, безнең татар галимнәребез арасында зур галимнәр булган. Мәсәлән, Абдурахман әл-Карабаши, Карабаш авылыннан. Кая ул Карабаш? Бөгелмә районында. Карабаш авылы, Акбаш Карабаш бар. Абдурахман Карабаши тәҗвид буенча бер китап яза, Карабаш тәҗвиде дип атала. Аның кабере дә Истанбулда. Абдурахман Карабаши. Бу китап хәзерге вакытта да Истанбулда, Туркиядә рәсми рәвештә яттан укытыла. Туркиядә ул официальный программада бу китап бар. Без аны белмибез, кызганычка каршы. Абдурашид Ибрагимов. Беләсезме кем икән? Зур вагазчы. Дәгъват кылып бөтен дөньяны йөргән, Япониягә кадәр килеп җиткән, шунда беренче мәчет салдырган шәхес. Абдурашид Ибрагимов. Риядта бер кеше белән таныштым, профессор Самарраи, Салих Самарраи. Ул Ибрагимов буенча теге докторский диссертацияны яклап, аның турында берничә китап гарап телендә яза. Махсус шуның өчен иске татар телебезне үзләштерә һәм иске татарчадан гарапчага китап тәрҗемә кыла. Ләкин бер җирдә миннән сорыйм, монда аңламадым ди. Бер урын бар, монда аңлап булмады. Бик кызыклы ул теге Мәскәү, Санкт-Петербург турында сөйли, аңлатма биргәндә, анда трамвай турында сөйли ул. Теге трамвайлар барлыкка килде. Һәм профессор Самарай татарчадан күчерә бит. Һәм әйтә, аларда кызык ди, ул искәрмә язып, гарапча, теге Россиядә бик кызык. Анда трамвайга кешеләр генә түгел, хайваннар да керә. Мәсәлән, куяннар. Теге гарапча Араниб. Абдурашид Ибрагимов теге зайцлар турында сөйләгән, теге башка әйбер турында сөйләгән, теге зайцым йөриләр. Теге гарап теге словарьга карап, куяннар дип, Араниб
куяннар булгач инде ничек хайваннар да кешеләр белән бергә йөри дигән сүз килеп чыга. Вот Абдурашид Ибрагимов, Мухаммад Мурат Рамзи. Беләсезме ул кем? Мухаммад Мурат Рамзи. Мухаммад Мурат Рамзи ул Сарман районыннан. Сарман районыннан Ташкентта имам булып тора. Шуннан соң ул Меккәгә барып 18 гасырда шәйх булып гарәпләргә дәрес бирә. 18 аның мәдрәсәсе бар иде шунда Мекка шәһәрендә. Мухаммад Мурат Рамзи Әл-Казани Әл-Манзилави. Зур шәхес. Рашахат Айнуль Хаят дигән китап яза. Аннан соң ул яза Мактубат Имам Раббанинең мактубатын фарызчадан гарәпчәгә күчерә. Аннан соң Талфикул Ахбар фи ахвали Казан ва Булгар ва Мулуки Татар тарих буенча 2 томлык китап яза. Бу китап 1908 елда Оренбург шәһәрендә басыла, ләкин басылгач хөкүмәт тарафыннан тыела. Тарих китабы ул бит Меккәдән яза, курыкмыйча яза, патша турында яза. Бөтен әйбер курыкмыйча бөтен әйбер турында язды ул. Аллаһка шөкер, бу китап гарәп телендә безнең кулыбызда бар. Иншалла берничә елда аны урысчага күчереп бетерәбез, иншалла бастырабыз. Ул Талфикул Ахбар фи ахвали Казан, Казан һәм Булгарның тарихы дигән сүз. Безнең Казан һәм Булгарның тарихы турындагы 1-2 томлык шундый зур китап. Дәвам итикме? Юк, галимнар турында. Итмәсә. Юк, безнең сезнең хәбәрегез булсын, 1917 елга кадәр 30 мең төрле китап басылды бит Казанда. 30 мең төрле, ягъни бөтен газеталар, бөтен журналлар, бөтен саннарны санасак, 30 мең төрле исем китап басылды. Башка милләтләрдә бармы андай бер? Беренчеләрдән булып без Коръән бастырдык. 1803 елында. Сауд Гарәбистанда кайчан басылды беләсезме? Кем әйтә ала? Мәдинәдә беренче тапкыр кайчан Коръән басылды? Әйтүче бармы? 1984 елда. Ничә 200 ел айырмасы бар. Шуңа күрә иске китапларыбызда, гарәп китапларында шундый гыйбарә бар, шундый сүз бар. Коръән нузила фил Хиҗаз. Коръән ул Хиҗазда, ягъни Мекка, Мәдинәдә ингән. Ва курия фил Миср. Мисырда, Египетта укылган. Ва кутиба фи Истанбул. Истанбулда язылган. Инәйбәт язучылар, хаттатлар Истанбулдан чыккан. Ва тубиа фил Казан. Ләкин беренче тапкыр Казанда басылган. Белмәдегезме? Беренче басма мусульманнар тарафыннан әзерләнгән беренче басма ул Казанда чыкты. Кемдер әйтә, теге чиплашкалар, сезнең тарихыгыз юк, бер нәрсәгез юк, мәдәниятегез юк. Мәдәният ул кайдан килә? Мәдәният. Мәдинә сүзеннән килә. Мәдәният. Иң мәдәни шәһәр, беренче шәһәр ул Мәдинә шәһәре иде. Мәдинә Мунаввара, пәйгамбәребезнең шәһәре. Ягъни бөтен дөньяга мәдәният нәрсә икәнен Мәдинәдән күрсәтә башладылар. Мәдинә шәһәреннән. Шуңа күрә татар телебезгә дә кергән мәдәният дип әйтәбез. Мәдәни кешеләр. Әлбәттә, безнең юлыбыз ул суннат. Мәзһәб буенча гамәл кылу да ул суннатка туры килә. Әгәр дә бер кеше мужтахид булса, ягъни зур дәрәҗәгә ирешсә, зур галим булса, әлбәттә ул бер мәзһәб буенча да гамәл кылмаса ярый, үзе мужтахид, үзе зур галим. Әгәр дә мужтахид булмаса, бер мужтахидка тәклид кылу, ягъни ияру ваҗиб булып санала. Ягъни әгәр дә син надан булсаң, бер галим артыннан йөрергә тиеш буласың. Һәм бүгенге көнгә кадәр 4 мәзһәб генә сакланды. Һәм безнең бабаларыбыз бер мәзһәбне сайладылар. Ул да хак, башка мәзһәбләр дә хак, ләкин без аны сайлагач, без бу мәзһәб буенча гамәл кылырга тиешбез. Әгәр дә кемдер әйтсә, әйдәгез башка мәзһәбләр буенча гамәл кылыйк, яисә бөтен халкыбыз буларак без бу икенче мәзһәбкә күчәргә тиеш.
яисә бер мазхаб буенча теге таркаулык, низак булмасын өчен бер мазхаб буенча гамәл тиеш булабыз, кылырга тиеш булабыз. Шулай бит? Безгә бердәмлек кирәк, җәмәгать. Бердәмлек кирәк. Ләкин кемдер безнең мазхабыбызга яла ягып, әлбәттә сезнең мазхабыгызда сахих хадислар юк. Абу Ханифа үз фикере буенча гамәл кылды. Имам Шафии, мәсәлән, Имам Шафии ул кем иде? Ул кемнең шакирты иде Имам Шафии? Имам Мухаммад Шайбани. Имам Мухаммад Шайбани кем иде? Абу Ханифаның шакирты. Һәм шушылай ук Имам Шайбани рахимулла Абу Ханифаның шакирты, ул аның Имам Шафии аның үги баласы була. Ягъни аның әнисенә өйләнә ул. Имам Мухаммад Шайбани. Һәм Имам Шафине тәрбияли, укыта, ул аның шакирты булып зур гыйлемгә ирешә. Имам Ахмад бин Хамбал кемнең шакирты? Имам Шафиның шакирты. Имам Малик рахимулла, Имам Мухаммад Шайбани Имам Маликтан да дәрес алган. Имам Малик мазхабында иң төпле китап ул Муатта булып санала. Бу Муаттаны риваят кылучы Имам Мухаммад Шайбани. Ягъни алар бер-берсенә кардәш иде, алар бер-берсе белән дус иде. Бу мазхаблар таркаулык өчен түгел. Ләкин безнең мазхабыбызда дәлилләр дә бик көчле. Безнең дәлилләребез бар. Хәзер иншалла сезгә вакыт бирәбез. Сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирерсез. Бер мисал, белмим инде нинди мисал теге. Куллар күтәрү булсын теге, башка мәсьәлә, никах мәсьәләсе, мәсәлән. Кемдер әйтә, Абу Ханифа мазхабында шундый бер хата бар. Никахта Ханафи мазхаб буенча валинин булуы шарт түгел дип әйтәбез, шулай бит? Валинин, опекун. Вали булмаса да, опекун булмаса да, яисә рөхсәт итмәсә, никах сахих буламы әле юк? Дигән сорау буенча, алар бер хадис китерәләр безгә. Ибн Маджада ул килә, "Айюма мраатин накахат бигайри идни валийha фаникахуха батилун." Әгәр дә бер хатын кыз валидан, опекуннан рөхсәт алмыйча кияүгә чыкса, аның никахы батыл, ягъни кабул булмый дигән хадисны ишеткәнегез бармы әле юк? Бу Абу Даудта килә, бу сахих хадис. Сахих булса, Абу Ханифа да әйтә, "Иза саххал хадис фахуа мазһаби." Әгәр дә бер хадис сахих булса, ул минем мазһабым. Ягъни бу хадис буенча гамәл кылыгыз. Ләкин кемгә ул әйтә бу сүзне? Галимнәргә әйтә. Бөтен теге кешеләргә әйтми ул. Наданнарга әйтми. Галимнәргә мураҗаат итә Абу Ханифа. Әгәр дә сахих хадисны тапсагыз, бу минем юлым, бу минем мазһабым. Ләкин әйдәгез бу хадисны тикшерик хәзер. Карыйк. Нишләп Абу Ханифа хәзрәтебез бу хадисны кабул итмәгән, яисә аны белмәгәнмени? Бәлки дә белмәгән, шулай бит? Кемдер әйтә, бәлки бу хадис Абу Ханифага ирешмәгән. Ул аны укымаган. Хәзерге заманда безнең телефоннарыбыз бар, интернетыбыз бар, кертеп без Абу Ханифадан да күбрәк мәгълүматка ия була алабыз. Нинди наданлык ул? Имам Мухаммад Шайбани бер айда хафиз була, бер мисал сезгә. Имам Абу Ханифа бер кемне дә бу хафиз булмаса шакиртлегенә кабул итә алмый иде. Аны шарты иде, беренчедән хафиз буласың дип әйтә иде. Аннан соң Имам Мухаммад Шайбани тикшергәндә кемдер әйтә иде, нишләп син аңа вакыт бирәсең, айруча теге башкача мугамәләдә буласың. Имам Мухаммад Шайбани белән теге кайбер шакиртлар шикаятлар белдерделәр Абу Ханифага. Ул әйдәгез аны тикшерик дип әйтте Абу Ханифа хәзрәтебез. Хәзер инде фанера сыман шундый ДСП-ме әйтәбез, ДСП кебек шундый әйберне кәләм теге ковер астына куялар. Имам Мухаммадны көтеп торалар, дәрес бара. Имам Мухаммад бу урынга килеп җитте дә туктады. Бөтенсе сорый, нәрсә булды? Нәрсә туктадың? Инде миңа шулай килә ди, шулай тоела. Яисә тешем теге астарак булды, яисә монда күтәрелде, нәрсәдер үзгәрде дип әйтте монда. Кичкенә генә теге ДСП, кордонка. Шундый кешеләр булган. Хәзер безгә телефон югалса, дусларыбыз юкка чыга. Номерны онытсаң, дустың юк дигән сүз, шулай бит? Теге зур галимнәргә карасаң, алар ничә миллион хадисны белгән. Без берничә ел элек Сириягә бардык. Анда Мәсҗидул Амавия мәчете бар. Һәм аның кырыенда кызлар мәдрәсәсе бар. Ләкин ул гади генә мәдрәсә түгел. Анда бер профессор
Самар Аша дигән хатын-кыз, ул әби, абыстай, ничә 60 ничә яшендә ул. Бу апа турында кыскача гына сөйләсәк, аның зур китаплары бар. Ул хафиза гына түгел бу апа. Коран яттан белә. 10 кыраатны да үзләштергән. 10 кыраат буенча Коръәнне укый ала. Һәм дә кутубы ситтаны, ягъни Бухари, Муслим, Тирмизи, Насаи, бу кутубы ситтаны шилбырлар белән бергә, иснатлар белән бергә яттан белүче хатын-кыз. Ул анда укыта. Хәзер без кунаклар буларак бу мәдрәсәгә кердек. Анда кызлар укый. Без аларны утырттылар инде. Без кердек, сорыйбыз, нишләп? Монда хафизалар гына кабул ителә дип әйтелде безгә. Нишлисез монда? Алар 5 елда кутубу ситтаны 6 бу сахих китапны яттан өйрәнәләр монда. 5 елда. Мен әйтәм, бу бит мустахил, бу мөмкин түгел. Ничек инде мәдрәсәдә кем инде 6 томны ятласын? Просто гына түгел, шылбырлар белән бергә. Мәсәлән, бер хадисне әйтәсең, ул сиңа бу хадисне шул кеше риваят итте, шул кеше риваят итте, шуннан алды, ул дип пәйгамбәребездән алды. Бөтен шылбырны сиңа сөйли ала ул. Аңлата аламмы? Хәзер мин сорадым, ничек сез, уже без ничә ел эшлибез ди, 120 кыз диплом алды бездән дип әйтә. Без гаҗәпләндек. Хәзер без үзебезне алар белән, зур галимнәр белән чагыштырабыз. Мин дә Абу Ханифа кебек, мин дә Имам Шафии кебек. Нинди сүз? Ярар. Хәзер бу кеше әйтә, бу хадисны китердегез дә, ярар. Ләкин бу хадис сахих булгачыннан Ханафи мазхаб буенча да бу хадис буенча гамәл кылырга кирәк. Абу Ханифа бу мәсьәләдә хаталанды, хата ясады. Килешәсезме? Ут кеше шундый сорау бирә. Килешәсезме әле юк? Да, Абу Ханифа хата ясады. Сахих хадис бар бит, укыдым сезгә. Нишләп безнең мазхабыбызда бу хадис буенча гамәл кылынмый соң? Беренчедән, бу хадис аятка туры килми. Безнең мазхабыбызда беренче чиратта без аятка карыйбыз. Коръән нәрсә дип әйтә? Әгәр дә безнең кулыбызда аят булса, бу аят аша, бу аят аркылы бу бер хадискә мәгънә бирәбез. Киресенчә түгел. Ягъни аятка каршы хадис бар кулыбызда, ахад хадис, бер кешедән килә торган бер хадис булса, бер кулда да аят булса. Аят көчлерәк бит, өстенрәк. Бакара сурасында 230-нчы аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә дип әйтә? Фа ин таллакаха, әгәр дә ир кеше 3нче тапкыр талак бирсә, фала тахилла лаху, бу хатын-кыз бу иргә хәлал булмас, хатта танкиха зауҗан гайра, хатта ул икенче иргә, кияуга чыкканчыга кадәр. Бу аятны беләсез бит? Бу хөкемне беләсез бит? Игътибар итсәгез, икенче иргә чыкканчыга кадәр үзе чыга. Аны беркем бирми. Үзе чыга, үзе сайлый. Ләкин Бухаридә дә безгә дәлил буларак китерәләр. Бухаридә дә хадис бар. Бер хатын-кызны кияуга бирмәгез, аның белән кинәшләшмичә. Анда сәйибә дип әйтәләр. Ягъни кияуда булган булса ул бер тапкыр, икенче тапкыр чыкканда, аның белән кинәшләшеп, шулай аны кияуга бирегез. Вәлә танкихул бикра, әгәр дә кыз булса, аны да изн, ягъни рөхсәт алмыйча, аны да кияуга бирмәгез. Кайфа изнуха я Расулуллах, я Расулуллах, аның изне, рөхсәте ничек була? Әгәр дә шыпыр дәшмичә торса, аның рөхсәте шул дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ягъни бер кыз риза булса, ыялса, ул дәшмичә тора бит, шулай бит. Әгәр дә риза булмаса, анда кыямәт була ул. Ул бит шыпырт кына, тыныч кына утыра алмый ул. Бу китерелгән хадис Абу Даудта Айша анабыздан килә. Ләкин без карыйбыз, Айша анабыз бу хадискә капма-каршы гамәл кылды. Башка хадистә шулай килә. Канат инди джария мин ал-ансар фазаввajtuha. Айша радиллаһу анха анабыз шулай дип әйтә. Минем янымда бер ансарлардан, ягъни Мәдинәдән бер кыз бар иде, мин аны кияуга бирдем. Бер хатын-кыз бер кайчан да вәли опекун була алмый шариғат буенча. Шулай бит, ир кеше булырга тиеш. Ул да аны кияуга биргәч, бу никах сахих булгач, димәк, бу хадис беренче хадискә каршы килә. Аңлашылдымы? Анан соң хадисләр берничә төрле була ала. Бу хадистәгә никах кабул булмый дигән сүз линафил камал, ягъни бу никахта баракат булмый. Бу никахта баракат булмый, ягъни вали риза булырга тиеш.
валидан, опекуннан ризалык алынырга тиеш. Мәсәлән, шундый бер хадис: ла салату ли джарил масҗид илля фил масҗид. Мәчет күршесенең намазы кабул булмый, мәгәр мәчеттә генә кабул була. Шундый хадис бар. Ләкин барыбыз да беләбез, әгәр дә күрше булсак та, монда янәшә торсак та, мәчеткә килмәсәк, намаз өйдә кылсак, безнең намазыбыз кабул буламы әле юк? Иншалла кабул була, ләкин җәмәгать савабыннан без махрум калабыз. Шулай бит? Монда да бу никахта бәрәкәт булмый, чөнки син кияүгә чыгасың. Аннан соң Алла сакласын, талак булса, аерылу булса, син бит әти янына кайтасың. Синең никахта да бәрәкәт булмый. Нәрсә өчен Абу Ханиф шулай дип әйтте? Аннан соң әйтик, рөхсәт алмады ул бу кыз. Әти кеше начар тәрбия бирде аңа, ул тыңламады әтине. Кияүгә чыкты. Алар зина кыламы әле юк дигән суд булса. Алар прелюбодей әле юк теге, зина кылучылармы әле юк? Юк дип әйтәбез. Шуның өчен бу хөкем. Алар зина түгел, ләкин бәрәкәт юк бу никахта. Әти риза булмаса, әти кеше риза булмаса, бәрәкәт юк. Ләкин аларның кылган әйберләре зина булып саналмый. Ярар, аның дәлилләре бик күп. Соңгы бер дәлил китерим. Бу хадисны кем китерә? Әйю мраатин накахат. Әгәр дә бер хатын кыз валидан рөхсәт алмыйча кияүгә чыкса, аның никахы батыл була. Аны Айша анабыздан. Айша анабыздан Урва. Урвадан Зухри. Зухридан Сулейман бин Муса. Аның шылбыры шулай. Бу хадисның шылбыры анда 4 кеше. Саәлә ибн Джурейдж. Бер вакыт ибн Джурейдж рахимаулла Зухридан сырый. Ан хадал хадис, бу хадис турында сырый, фалам я'рифаху. Зухри бу хадисны белмәгән ди. Ягъни бу шылбырда 4 кеше бар. Өченче кешедән сырый. Айша, Урва, Зухри, Сулейман бин Муса. Ибн Джурейдж Зухридан сырый бу хадис турында, ләкин ул мин бу хадисны белмим, мин китермәдем дип әйтә. Шуңа күрә Абу Ханиф нәрсә дип әйтә? Беренчедән бу хадис аятка туры килмәй. Икенчедән рауи, риваят итүче кеше инкар кылганы өчен бу хадис дәлил була алмый. Мантыклы бит, логично. Мәсәлән, без әйтәбез, Рустам хәзрәт, сезнең турында шулай дип әйтәбез, шулай әйткәнсез. Юк, валлаһи, биллаһи, таллаһи, мин шулай әйтмәдем. Ну, ярар инде, без тараттык сезнең сүзегезне. Юк, таратмагыз, мин әйтмәдем шул сүзне. Уй, дөрес түгел бит. Зухри нәрсә дип әйтә? Бу хадисны мин китермәдем. Шуңа күрә Абу Ханифаның күзлегеннән чыксак, бу хадис сахих түгел, Абу Даудта булса да. Шуңа күрә Абу Ханифа кемгә мөрәҗәгать итә? Әгәр дә бер хадис сахих булса, ул минем юлым, минем мәзһәбем. Ләкин ул сахих әле юк, надан кеше аңла алмый. Аңламый.